Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгатыба кайбер темалар турында. Куркыныч ачык тәрәзәләр балаларны бийеклектән егылудан ничек сакларга? Үзгәреп туручан һава торышы аркасында язгы чәчү эшләре соңрак башланды. Бу уңыш сыйфаты һәм күләменә артык тәэсир итәрме? Алар диагноз куймыйлар, дәвалау билгеләмиләр, ләкин аларның һөнәр осталыгыннан һәм пациентка мөнәсәбәтеннән күп нәрсә тора. 12 майда бөтен дөнья шәфкать туташлары көне билгеләп үтелә. Баланы тәрәзәдән егылып төшүдән ничек сакларга? Кичәлмәттә фаҗига була. 2 яшьлек кыз 8нче кат тәрәзәсеннән егылып төшә. Була алган җәрәхәтләрдән шунда ук үлә. Тулырак киләсе материалда. Это ограничитель проветривания. Это не замок безопасности. Он не спасает. Тәрәзәне булай гына ябып кую аз. Кагыйдә буларак балалар аларны җиңел генә ача ди белгечләр. Куркынычсызлык иллюзиясын москит шелтәрләре дә тудыра. Алар кеше авырлыгын тотып торырлык итеп ясалмаган. Иң ныклары да нечкә песи авырлыгына гына түзәргә сәләтле. Экспертлар сүзләренә караганда, тәрәзәне махсус җайланмалар ярдәмендә куркынычсыз итәргә мөмкин. Иң нәтиҗәлесе балалар йозагы һәм йозаклы тотка. В этом механизме он при привычном открывании откидывается, а не открывается, так как мы чаще используем этот вариант. Если нужно открыть, мы его не можем без ключа. Поворачиваем ключ, откидывается и открывается. Хотя это нужно, в принципе, раз или два раза в год поставить москитную сетку или помыть. Это самый безопасный вариант. Тәрәзәдән егылганда имгәнүләрнең җитдилегенә берничә фактор йогынты ясый. Баланың яше, өсле һәм биеклек. Шулай да исән калу мөмкинлеге әлбәттә бар дип билгеләп үтә табиблар. В первую очередь, конечно же, мы должны вызвать скорую помощь по телефону 03 или по телефону 112. Ни в коем случае человека после падения с высоты мы не должны никуда перемещать, транспортировать, потому что при перемещении мы подозреваем, что у этого человека будут множественные травмы, и при перемещении мы можем вызвать еще дополнительную травматизацию. Фаҗиганы булдырмый калырга мөмкин ди белгечләр. Балаларны үзләрен генә калдырмаска кирәк. Шулай ук җиһазларны баскыч сыйфатында файдаланып булмасын өчен аларны тәрәзәгә якын куймаска кирәк. Лилия Гатина, Арина Аразова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 2 тәгәрмәчле транспорт тирәсендә драма. 2 атналык шәһәрдә электр самокатларын прокатка алу сервисы эшли башлады. Тик бер атнада узмады, сервис үз эшен туктатты. Аларның законсыз урнаштырылуы сәбәпле башкарма комитетының 90 самокатны тартып алуы ачыкланды. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. 500 кикшеринг самокаты тест форматында Ярчалыда 27 апрельдә эшли башлады. Прокат сервисы вәкилләре хәбәр иткәнчә, кулланучыларның 20% хәтта подписка рәсмиләштергән. Тик күп вакыт узмый самокатлар тартып алына. Шоулар 2 лагерга бүленде. Берәүләр шәһәрдә самокатлар барлыкка килүгә каршы, чөнки алар юл транспорт һәлакәтләре саны артудан курка. Икенчеләре самокатларда шәһәр буенча йөрү уңайлы дип аңлата. Это хорошо, конечно, молодежь может ездить, но нужно осторожно, конечно, потому что иногда очень быстро едут и врезаются в прохожих. Пробовала, одного раза хватило. Для детей точно опасно. А вообще в целом для взрослых от 18? Опасно. Людей сбивают, падают, получают увечья. Не очень хорошо. Как вы считаете, не надо их возвращать? Мне кажется, вот на набережной, но не по городу. Мне кажется, если мудро ими пользоваться, то все будет хорошо. Башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салахов Чаллы инфраструктурасы кикшеринг өчен әзер түгел дип белдерде. Әмма шәһәр хакимияте прокат вәкилләре белән сөйләшүгә әзер. Самокатларны урамнарга кайтару өчен махсус документлар әзерләргә кирәк. Здесь мы только за цивилизованное решение данного вопроса. После официального оформления всех отношений, после определения места использования, чтобы это не создавало угрозу другим людям, пешеходам, в частности на тротуарах, то данный диалог, конечно, будет продолжен. Исегезгә төшерәбез, 90 самокат саклауга махсуслаштырылган майданчыкка озатылган, аларны хәлне җайга салганнан соң кире кайтарачаклар. Прокат компаниясе башкарма комитетын самокатларны законсыз рәвештә тартып алуын һәм генераль прокуратурага шикаят белдерүен әйтте. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Айдар Мусин, яңалыклар.
Үзгәреп туручан һава торышы аркасында Тукай районында язгы чәчү эшләре соңрак башланды. Әмма бу уңыш сыйфаты һәм күләменә артык тәэсир итәргә тиеш түгел дип фаразлый фермерлар. Киресенчә, быел авыл хуҗалыгы министрлыгы тәкъдиме буенча чәчү майданнарын арттырырга ниятлиләр. Теманы Лилия Хабибжанова дәвам итә. Фермерство – это такая работа, то, что много самых разных процессов, и за всем надо успевать следить. Катлаулы һәм шул ук вакытта җаваплы эшне язгы чәчүне быел аграр институтта белем алучы Айдар Гайфуллин да башкара. Крестьян фермер хуҗалыгы башлыгы Минталип Миннехановның оныгы ул. Укудан соң практикага кайткан. Техника артында инде 4-нче көн. Авыр түгел, бары тик явым-төшем генә булмасын ди. Сам за рулем уже в предыдущие года работал помощником. Сейчас уже с удостоверением тракториста-машиниста меня смело сажают за сеялку. Сам провожу все операции, сам слежу за всеми процессами. Уже и с баранами, и с культиваторами, и с сеялками катаюсь. Аграрийларның хезмәте һава торышына бик нык бәйле. Көчле суыклардан һәм дәвамлы яңгырлардан соң җир дымлы торды. Язгы чәчү эшләрен башлап җибәрергә комачаулады. Хәзер фермерлар уңайлы вакытны көтеп кенә тора. Явым-төшем булмаса һәм җир коры торса, басуга чыгарга мөмкин ди крестьян фермер хуҗалыгы башлыгы Минталип Миннеханов. Кырлар полностью, значит, әзерләнгән. То есть без инде аны әйтәбез дымны томалау дип, аннан соң культивация эшләре, значит, башкарылган. Вот җир әзерләнгән. Шуның өчен, значит, хәзерге вакытта менә бу кырларда бара безнең яровой бодай дибез инде, язгы бодай дибез. Язгы бодай чәчәбез, сорт, значит, Ульянский 105 дибез. Быел язгы чәчү эшләре бер атнага соңрак башланды. Әмма бу уңыш сыйфатында һәм күләмендә чагылырга тиеш түгел дип фаразлый фермерлар. Якын арада бәрәңге утыртырга, кишер һәм чөгендер чәчәргә әзерләнәләр. Яшелчәләрне 5 гектарга күбрәк утырту планлаштырыла. Лилия Хабибжанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Алар диагноз куймыйлар, дәвалау билгеләмиләр, ләкин аларның һөнәри салгыннан һәм пациентка мөнәсәбәтеннән күп нәрсә тора. 12 майда бөтен дөнья шәфкать туташлары көне билгеләп үтелә. Алар һәр вакыт авырулар янында ярдәм күрсәтү белән бер рәттән авыр минутларда алар рухи ныклык бирергә дә әзер торалар. Шәфкать туташы Гөлсинә Вәлиева сәламәтлек саклау системасына 40 ел элек килгән. Аның тарихы үзенчәлекле. Бала чакта ул табиблардан бик нык курыккан. Шприц күргәч, аңны югалта идем дип елмаю белән искә ала ханым. Ул үз куркуын җиңәргә һәм шәфкать туташы булырга карар иткән. Шулай итеп Гөлсинә Вәлиева травматология бүлегендә эшли башлый. Эшнең тәмен белеп эшлим менә. Балаларга перевязка ясыйсың, бүген күрәсең дә ничектер. Перевязкада әзрәк кенә краснота күрәсең анда ни. Но мин аны тырышам үзем төрле растворлар белән ясап карыйм әле митәм, моның белән ясап карыйм. Икенче көнне карыйм, уже ранада чистота, уже күренә результат. Хороший результат. И аннан соң үзеңнән үзең дәртләнеп эшли башлыйсың, менә ул дәрт бирә сиңа шушлай итеп эшләргә. Үзеңнең эшеңнең нәтиҗәсе. Гөлсинә Вәлиева үз һөнәрен сайлауда үкенмәвен әйтте, чөнки әлеге эш аңа кешеләргә ярдәм итәргә мөмкинлек бирә. Шәфкать туташы булып эшләү җиңел түгел. Һәр пациентка үзенчә карарга, аларга ярдәм күрсәтү генә түгел, кирәккәндә көч һәм яхшы кәеф белән дә бүлешә белергә кирәк. Өстәвенә аңа кечкенә пациентлар белән эшләргә туры килә. Кагыйдә буларак ата-аналар да ярдәмгә мохтаҗ. Бик әйбәт карыйлар, үзләренең балаларын карыйлар. Хәлләрне сораштыралар, температура тикшерәләр. Мен бик әйбәт, чиста котлыйсым килә һөнәри бәйрәмнәре белән. Аларга сау сәламәтлек, озын гомер, тазалык. Шәфкать туташы табибның уң кулы, хәтта һөнәри бәйрәмнәрендә дә аларның барысы да расписание буенча авыруларны карап чыгу, температура үлчәү, укол ясау һәм башкалар. Ял итәргә вакыт юк. Иң зур бүләк пациентның терелеп чыгуы һәм рәхмәт сүзләре. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 16 по 21 мая. ТЦ Грин, первый этаж. Внимание, садоводы! С 12 по 18 мая пройдет выставка-продажа от Новосибирского питомника. В ассортименте новые сорта малины, крупноплодная клубника, низкорослые яблони, зимостойкий абрикос и многое другое. Ждем вас с 10 до 18 часов в ВЦ «Экспокама».